В Казани у меня была совсем другая жизнь, да, у меня была собственная квартира, у меня там была работа, я получал деньги. Фәрхәт Җиһаншин Казаннан, Русия армиясе офицеры. 2022 елның сентябрендә илдә мобилизация игълан ителгәч, хәрби хезмәтне ташлап китәргә була. Хәзер аны эзлиләр. Казакъстаннан Әрмәнстанга очып китәм дигәндә, аны хәтта һава аланында туктатып та торалар. Я понял, что я не хочу служить именно в такой российской армии, которая разрушает города, убивает мирное население, которая насильно присваивает себе чужие земли, территории. Фәрхәт сыйыну бирү карарын көтә. Германия хәрби хезмәттән качып киткән русияләрне үзендә кабул итәчәген белдергән иде. Франция мәхкәмәсе дә сугышта катнашудан баш тарткан русияләр илдә качак була ала дигән карар чыгарды. Чынлыкта исә Русиядан качып килгән ирләргә Европада сыйыну табу җиңел түгел. В Казани у меня была совсем другая жизнь, да, у меня была собственная квартира, у меня там была работа, я получал деньги, я там командовал личным составом и все. А тут я живу, сплю на куртках, питаюсь непонятно чем и как бы еще без денег в кармане. И это все равно морально от этого это очень угнетает. Тагын бер Русия офицеры. Исеме мәгълүм, әмма әйтә алмыйбыз. Русиядән качып киткәндә ул гомумән хәрби формасын шүплеккә ташлый. Бу качкында Русиянең Украинага каршы барган сугышы белән килешми. Начальник штаба показал на уголовный кодекс, вот так книжку показал, и сказал, что либо ты садишься в тюрьму, либо ты едешь туда. У тебя два варианта. Я сказал, что ни тот вариант мне не подходит. Развернулся и уходить. Даже не спросил, можно ли мне выйти. Просто развернулся и начал уходить. Тагын бер качкын Евгений. Сугышта катнашырга да, хәтта анда бүләкләр алырга да өлгергән. Әмма ахыргы чиктә ул барыбер качып киткән. Иптәш егете аны аягына ипләп кенә, сөягенә тимичә генә атып яралаган. Оттуда можно уехать либо раненым, либо убитым. Убитым никто не хочет туда уезжать. Поэтому домой хотят все и свалить нахрен подальше оттуда. Поэтому, ну что, парни, план Б. Үзенең кем икәнен Евгений әйтми. Ул Русия хакимияте аннан үч алыр дип курка. Илдә мобилизация игълан ителгәннән бирле үзлектән хәрби бүлекләрне ташлап киткән гаскәриләргә каршы 7300 җинаять эше ачылган. Бу Медиазона басмасы санап чыгарган сан. Русия Украинага каршы сугышын 2022 елның 24 февралендә башлады. Шушы сугышта Татарстаннан кимендә 1500, Башкортстаннан кимендә 2000 ир һәлак булды. Бу Азатлык радиосы раслаган саннар. Үлемнәр чынбарлыкта күпкә зуррак. Чөнки хакимиятләр ул саннарны халыктан яшерә.